Тәмле сәгатьтә хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Бу юлысы мин сезгә сәламнәрен тагы да якынрак, кайнаррак юллыйм. Сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы Роза Хайруллина. Чөнки без бүген Казан шәһәрендә пирамида ял итү комплексында Фирдус Тямаевның 35 яшьлек юбилей тантанасында репортаж эшлибез, дусларым. Ә без инде гадәттәгечә кызыклы, мавыктыргыч сәхнә арты тормышын, гримеркаларны, артистларның әзерлекләрен күрсәтергә керешәбез. Безнең белән бергә булыгыз. Фирдус, хайырлы кишләр. Син нишләп утырасың? Синең хәзер 40 минуттан концертың башына 40 минуттан нинди эмоциялар синдә? Белмим, нинди эмоция икән. Баш әйләнә яна йөрәк, невозможно түзәргә. Если тизрәк концерт бетмәсә, то придется үләргә. Менә шулай дип сөйләнеп утыра Фирдус. Хәзер аның берничә минуттан үзенең юбилей концерты башлана. Фирдус, син булай бердә дулкынганың юк имени? Бу аңлаталмыйм. Роза, концерт беткәч сорайым мин. Булды, рәхмәт, аңладык. Уңышларыңа телибез сиңа. Рәхмәт. Убираем 3 песни. Все нормально. Нормально, саумсыз хайырлар. Потом... Я ширина вошла. Концовку. Покайфуем все. Все, покайфуем и все. И сразу выходит Уразова. Потом... И все выходят на сцену. Все выходят на сцену и Фирдус поем. поет песню «Хоббит». Ну все, спасибо, вы поняли, да? Выходит Фирдус сразу с Емжаном. Сәхнә артында без Зөлфия һәм Җавад Шакировларның уллары Искәндәр Шакировны очраттык. Искәндәр, хайырлы кишләр сиңа. Хәерле кишләр, хөрмәтле тамашачылар. Син бүген катнашырга килдеңме, әллә инде Фирдус Тямаевның тамашачысы булып, җан атарга килдеңме? Тамашачысы булып килдем, котларга гына, карарга түгел, әтиләр дә сограк килә, делегация Шакиров тулысынча монда бүген. Тулы состав белән киләбез, котлыйбыз, карыйбыз, бергә биебез, күңел күрәбез. Вообще супер булачак бу. Искәндәр, ә менә синең үзеңә Фирдус Тямаевның репертуарыннан иң ошаган җыр кайсы җыр? Минем 2 җыр бар, ул мин аны не могу бер конкретно әйтергә, ул гомер үтә дигән җыр. Һәм бер җыр бар, сер итеп кенә әйтәм сезгә. Аның бар җыры язмыш төеннәре дип атала. Аны гел тыңлаганда мин яшьләр ага, теләсәм дә теләмәсәм дә яшьләр ага гел тыңлагач. Чөнки ул җыр үзе язган Фирдус абый, ул күңеленнән чыккач, ул тагы да эмоциональнырак, тагы да көчлерәк действует кешегә. Ой, Зәйнәп апаның кайфы бик шәп, хөрмәтле Туган тел телеканалы тамашачылары. Зәйнәп апа, иң беренче хайырлы кичләр. Эй, җаныкаем, исәнме, Роза? Сез Фирдус Тямаевның концертында күрүенә мин әзрәк аптырап та калдым. Сезнең бит инде җыр юнәлешләре, стильләре бөтенләй капа каршы. Ошыймы сезгә Фирдусның иҗатын чынлап та хөрмәт итеп килдегезме? Әлбәттә, без аның белән стадионнарны эшләгән кешеләр инде, ниләрдә, Әлмәтләрдә, ниләрдә бергәләп. Күптәннән без аның белән Баулыларда, Әлмәтләрдә, Лениногорскиларда, төрле җирләрдә күптән без аның белән бергә эшләдек. Шулай бик катыгына дигәни кыздырып дигәндәй рәхәтләндереп халык белән шундый тамашаларга очрашулар да булдык. Мин аны бик хөрмәт итәм, мин аның ачыклыгын яратам, дөрестлеген яратам. Миндә бер дөрес кенә турыга әйтә торган кеше бар инде, Зөфәр абыең. Шулай да мин күрәмсең шундыйга өйрәнгәндер инде. Мин шуңкыра төгәл итеп дөрес итеп әйткән кешене яратам мин, теге без задних мыслей һәм орттан чәйнәп йөрми торган кеше булганга күрә чын күңелдән яратам. Шуннан соң беренче отделение бетте. Икенче отделение башланып китә. Как башланып китә? Семейное видео белән сразу ЗТМ. Ничә костюм әзерләнеп бүгенге юбилей концертыңа? Менә бер генә мин алай кылган юк. Монда акча түгеп җәрisi юк. Юк, бар костюмнарым бар, салисы гына бар. Концерт барышында сайлар без тиз генә. Нәрсә күрдең син ул ярыкта, Фәндүс? Нәрсә карап тордың анда? Юк инде, ни?
Халық кіреме yok mu икенін қарадық. Шол. Егітлері, сіз дұлқан анасыз мына сіз бітін аның музыкантлары Фирдусың бүгін бекті жауаплы концерт мея қалса. Бірінші концерт кебек дұлқанландыран да бар-бір пирамида уровенінде болғаш, бар-бір нендер дұлқанланы бар. Бүгін юбилей күні болғаш. Фирдус алдында да біз өзімізді ответственнырақ тұтасы келе. Талапшан мол Фирдус, мен аның біле эшләү ничек? Бик кызу йөри ул тегендә монда кызып кеше бит инде ул гомумән. Мин аның белән 2006-2005 елдан бирле бергә. Без инде бергә бер кроватьта җырлап, бер ипин ашап, җыйнап бергә дим инде. Группа белән бер урынга ятып җырлыйдык. Аның белән эшләүе гомумән җиңел. Чөнки ул кызып та китергә мөмкин, шул вакытта кире дә кайта ул. Менә хәзер игътибарын бирмәсә, кайсыдыр вакыттан соң искә төшереп, сиңа килеп хәлеңне сорашып китергә мөмкин. Әгәр акырып салса, бер 10-15 минуттан килеп, ул сине кочаклап алып, теге ашаламадың дип сорап та китә. Миңа калса ул зур кеше. Аның белән эшләү җиңел. Ул сине бер кашан аш калдырмый, һәр вакытта да ашата, ширтә, ул аның турында кайгырта. 5 минут. Кызлар, 3 минутный готовность. Хөрмәтле дуслар, бары тик 2 минут калды Фирдус Тимаевның пирамида залында юбилей концерты башлануга монда барса дулкынлана. Менә барсында я люблю ди инде ул Фирдус һәрвакыт мәхәббәттә. Сез минем иң якыннарым, сез минем. Давай. Бәргә кирәк бүген. Без авыл егетләре. Без авыл егетләре бәргә кирәк ди Фирдус. Экраннан китсеннәр. Газа! Фирдус Тимаевның репертуарында сезнең язган җырлар бик күп. Шундый сүзләр ишетергә туры килгән аның бер концертында Фирзар абый мине үзенә чакырды да, "Җитте туганым, сиңа сикереп йөрергә, әйдә әзрәк, кешечәрәк, матуррак, моңлырак җырлар башкар әле" дип әйтте дип. Чынлап та бу хәлләр булдымы? Сез аңа үзегезнең инде шундый моңлырак җырларны тәкъдим иткәнсез бугай бит. Мин бу сүзне Рифат Зариповка да әйттем. Фирдуска да әйттем, чөнки Фирдустың мөмкинлекләре тавышта бик көчле. Мен менә бу ада узган ел кастын карадым, минем бетем нәрсә бу. Алай җырлаган күргән юк. Бик аны диапазон иске якка бик әйбәт. Бетем нигә син андый тавыш белән шылдыр-былдыр җырлап йөрисең? Җырлар шундый җитдирәк җырлар дигәч, менә ул үздә җырлар иҗатта башлар шундый темага. Сез иҗат иткән җырны ул сез теләгәнчә җиренә җиткереп башкарамы? Ул мин теләгәнчә башка яхшырак ташлап җибәрә. Аранжировкалар бик каты әйбәт аннан соң Фирдустың нәрсә әйтәскә биргәчтен үк җырны тиз эшли. Ялхау түгел. Җырлый да үзе халкында бер вакытта тик утыртмый, әйтәм, бу ада концерт булган вакытта 70-80 яшьлек әби бабайлар бер-ике булганнар фонардан каузып, сотовый белән кол сыгып, мин исем китте шуны күргәчтем, әйтәм, безнең җырлый бу ада эшләп утыралар. Чөнки халкны зажигайтырга белергә кирәк. Менә ул настоящий шоумен. Нинди менә тискәре яклары бар сезнең өчен Фирдусның? Минем Фирдусның ул теге иендә торганым юк, тискәрәдән карата. Минем белән шашкабат кырык әйбәт, кешене ихтирам итә белә. Уртак сыйфатлар бармы? По-моему, ул кызу кеше, минем шикелле. Эмоциональ бик тә ул. Менә җырлаган вакытта кылтырап җырлый. Мин дә менә һәр вакыт җырлаган вакытта күз алдына бер килеп шикелле итеп күз алдына китереп җырлыйм җырны. Менә шул безнең шашлык бар аңа. Бүген күпме шәхси бәтәс ихтирам итә Фирдусны килгәннәр, димәк Фирдусны ихтирам итәләр. Димәк үзе әйбәт кеше. Ничек тискәрәгә зыйсың инде? Нурлат якларыннан, Аксубай якларыннан, Ширмешәннән, Алексеевскидан, Базарлымадыктан, гомумән Мишәрстаннан Койнар сәлам!
degende to'xtaldim. Tan kaldı davullu hislerim. Küpürler işilse, yollar mı kesilse, sensiz bu dünyadan kuşlarımı. Bizden de tibrele yazmışlar. Min kılır kerik keş kararı. Dağındaki dinle, sabırları dinle. Anıtırsın salgın yararlı. Шундай сүзләр ишетергә туры килде. Алып баручы сезне сәхнәгә чакырып чыгар алдыннан бу артист ул гримеркада утырмый. Ул һәр вакыт һәр артистның чыгышын менә күзәтеп кенә бара, үзенең фикерләрен, акыллы киңәшләрен биреп кенә тора ди. Сез һәр вакыт шундаймы? Сез бүген дә Фирузка шундый киңәшләр бирергә килдегезме? Беренче сольный концерты белән Казан филармониясына кергәч, мин шул күңелдән аның концертын карадым. Анда дайындон шул хәлдәге бүгенге көндә ничек җил давыл белән бара, ул вакытта бигрәк тә җил давыллап килеп керде ул татар эстрадасына. Аралашып киләбез матур гына. Аңа инде бүгенге көндә мин Фирдуска үземнең киңәшләремне бирерлек хәлдә түгел, оннан нәрсәләр өйрәнергә дип. Шуңа гомумән инде сез әйткәнчә сезнең сүзләр белән килешәм. Артистларның үзебезнең татар эстрадасындагы һәрбер артистның концерт залларында карарга тырышабыз хатыным Люция белән. Анда инде барыр аның яхшысы да, начары да була, шунда бар үзеңә бер рәхәтлек алып кайтасың, бәйге кайтасың. Фирдусны сез яңадан 5 елдан соң ничек итеп күз алдына китерәсез аның иҗатын үзен? Бүгенге көндә гаиләсе бар, матур гаилә, ул чын ир егет, мин диге русча әйтсәк, чын мужик. Ул гомумән кешеләрне кеше итә белә, Аллага хөрмәте бик зур аның. Һәм бүгенге көндә ул иң популяр җырчылар рәтендә барса да, гомумән диге кешелек сыйфатларын саклап кала торган җырчыларның берсе дип әйтәм. Анда иң мөһиме шул кешелеклеге, ул киши күңелле җегет дип әйтәсе килә. Җыр өлкәсендә үз фикере бар, тамашачыга әйтә торган, сөйләп тә, шигъри юллар белән дә, гомумән аның җаны шушы безнең татар халкы дип яши торган җегетләрнең берсе. Тагы да профессиональ яктан да үсүен теләп каласы килә. Миңа бүген 35 Казан! Гүлләй Казан, гүлләй! 35 yaz, 35 ay, sizlerimi kız sakınam. Karımızlarına eriterlik, yüreklerinin yalıkanı. 18 yıldır betüge, 35 yıllayınca. Görünmüyor jimerde, zırlap yaşayan yerine. Görünmüyor jimerde, zırlap yaşayan yerine. Хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, сезнең каршыгызда Фирдус Тимаевның шулай ук тугры тамашачысы, Себер якларыннан махсус юбилей концертына ашкынып кайткан безнең Нурия апабыз. Фирдус Тимаев безнең якларда да булып китте, халкыбыз бик сөенеп, яңадан көтеп калды. Андый дәртле җырчыларны безнең якларда да бик яраталар. Мин бик сөенәм инде халкымның шулай яшь буыны артып, безнең тамашачыбыз Себердә барыбер дә концертларыбызны карый, димәк безнең киләчәгебез бар дигәнне аңлата. Мин Фирдус белән инде үзем 2006 елда ук беренче тапкыр танышкан идем. Ул Гүзәл Уразова концертында алып баручы булып килгән иде. Аңа иҗади уңышлар телисе килә, туган көне белән котлап, тагы да тамашачысы артсын, моңнары, җырлары күп булсын. Амин. Сәритеп кенә тапшыруының тамашачылары хәтерлиләрдер. Айдар Галимовның былтыргы юбилей тантанасында шулай ук сез аның тугры тамашачысы булып ашкынып кайтып җиткәнегез. Сез барлык артистларның туган көннәрендә шулай йөрисезме Себер якларыннан? Мин артистлар белән бик күп еллар буе эшлим, 88 елдан бирле. Буын бит инде яшәреп тора. Шуңа күрә алар чакырганда минем киләсем килә. Чөнки мин аларның концертларын үзебезнең якларда оештырган вакытта концерт карап булмый. Мин халык өчен киенеп йөрим. Халык булыр микән, килерләр микән, концертларыбыз яхшы үтәр микән дип, ничектер үзенчә бер төрле дулкынланып йөргәндә концерт карап булмый. Мин бүген махсус кайттым зритель булып. Чөнки зритель булып концертны карау ул икенче төрле сөенеш. Мин гомумән бөтен концертларында бик яратам.
Әгәр дә артистлар шакыра икән туган көннәрне әлбәттә кайтырга тырышам. Айдар Галимовка да кайттым. Бер генә түгел, 3 тапкыр шакырды, өчесендә дә булырга туры килде. Аңа да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шулай ук менә Фирдүскә дә бик зур рәхмәт. Мине хөрмәт итеп шакырган икән. Димәк, ул үзен генә түгел, тамашачыларны да бик ярата. Тамашачыларыбызга дәшеп нәрсә әйтәсем килә. Менә Нурия апа Себер якларыннан махсус бүгенгесе көн өчен генә кайта. Иртәгә инде кире сез үзегезнең Сургут якларына юлланасыз, Нурия апа, шулай бит? Шулай. Кемнәрдер үз шәһәрләрендә концертларга йөрүгә иренәләр кызганычка каршы. Менә кемнәрдән үрнәк алырга кирәк. Бурамы? Нурия апа, Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Фирдүс, сиңа үзебезнең җирлектән инде менә бу бүләктә, аннары әйтәсе килә Нурла тикмәгеннән пешкән безнең бавырсак. Чыгарыгыз, пожалуйста. Фирдүс, сиңа иҗади уңышлар бик зур рәхмәт. Без синең белән горурланабыз. Иҗатын күзәтеп барабыз. Һәм инде үзенең дә өлкәннәргә һәр вакытта өлкәннәрчә карый белә торган һәм бик ничек дип әйтим, мәгънәле, иманлы малай булган өчен менә бүген бик шатланып килдек. Юмор остасы буларак Фирдүс турында гомумән бер анекдот сөйләгәнегез булдымы халыкка? Аны кыстырып. Тик тормас, нашатырный, мин аны сәхнәдә бик күп сөйлим ул егет турында, әмма ләкин аның турында такмакларым да бар. Бер генә куплет шул табакны безгә сөйләп китегез әле. Төшерелмим. Һәр әлгенә килдем, шунда эмоциональ вакыт имеме, шуңа күрә теге ни өчен хөрмәт итәм? Ул бит без бит Башкортстаннан кан тарта җәмәгать. Мишәртсә зырлап та бетерә, башкортса биеп та китә булай. Хап, шулай, шуңа хөрмәт итәбез. Яшь чаклар искә төшә аны күргәчтен, менә кешеләргә картаерга ирек бирмәй. Һәр бер менә картайган күңелләрне силкетә торган егет. Минем гомумән карашым беләсезме, сәхнә бит ул зур. Сәхнәгә бөтен кеше сыя. Халык үзе кирәген сайлап ала. Шуңа күрә һәр бер җырчы үз урынында. Яшьләргә без гомумән карап шаккатабыз, алардан көч алабыз, дәрт алабыз. Шулар белән яшибез. Үз дә шуларга карап яшәрбез, Аллага шөкер. Bakşarıp dağıtalda ezdirip sayri bir kış. Sayri ul şeyler yağına işitim bir kışkırıp. Sinene anlayasın bir yaşırayımda. Киттек, дуслар, гримеркалар буйлап саяхатларны дәвам итәбез. Сезнең өчен бүгенге көндә Фирдүс Тимаев кем ул? Бик каты күңел бәргәләнгән вакытта шалтырата торган кеше. 3 секунд эчендә бөтен нәрсәләрне полкаларга урнаштырып бирә торган. Ха, брат, менә булай, анары менә булай. Елама дип әйттем дип. Шунда мин аңа шалтыратам, ул миңа шалтырата. Дус. Сезнең күңелегезгә иң якын булган җырының бер куплетын башкарып китегез әле. Ой, күп җырлары. Гомер үтә. Күп җырларын яратам дөресен әйткәндә. 5 елдан соң сез Фирдүс Тимаевның иҗатын һәм үзен ничек итеп күзаллыйсыз? Һич шиксез иң яхшылардан булачак дип күзаллыйм. Әйтеп аңлатып бирә алмаслык энергетика кешедә гомер буена җитерлек ала биргән булса, инде күз генә тидермәсеннәр. Мин сезгә сер итеп кенә әйтәм, бүген монда килгәндә бүләк алдым да, уйладым да, мин әйтәм, чукынчыкка күз генә тидермәсеннәр, инде бигрәк молодец мужик дип. Миләш бутагы буе белән миләш бутагы сындырып килдем әле. Әби шулай дип өйрәтте, күз тимәсеннәр өчен миләш бутагы тагып йөргә кушты. Прямо төбе тамыры белән йолкып килдем, бөтен җиренә тыгып чыксын дип. Kurşu tire, dertey emikeylerde var mıken? Senin milmiken kurşu tire, dertey emikeylerde var mıken? Düşlerimde kaytan havalıkla, kanatlanıp başı başına. Zenge gülmek kim mafyalıktan, ben kendime anlasadığımdan. Фирдүсне тәнкыйтьләүчеләр дә күп, сәхнәгә чыкты, теге такмаклар җырлый. Сезнең моңа карашыгыз ничек? Фирдүс анардан күпкә югарырак икәнен исбатлый шул вакытта. Шундай конкуренция чорында яшибез, бигрәк тә шоу бизнеста ул бик күзгә ташлана торган әйбер. Урысларда матур гына сүз бар, победители не судят. Фирдүсне мөмкин яратырга, яратмаска мөмкин, анарга битараф калырга мөмкин түгел, әгәр дә ул бүгенге көндә бөтен татар эстрадасының беренче эшлегенә керә торган
иң кәттә җырчыларның берсе икән. Калган сүз монда буш сүз уже. Кайбер вакытта җыелып утыралар анда бер 3-4 белгеч. Һәм тотыналар. Менә Илсия мондый начар, Фирдүс мондый начар, тегесе мондый начар. Менә шушы 3 белгеч акыллы булып, безнең концертларга йөри торган меңәрләгән кешеләр дивана була алмый бит инде. Халыкны берничек тә алда булмый, халык ул акчасы белән голосовать итә. Халыкны көчләп китереп тә булмый, көчләп яраттырып та булмый. Халык, ул безнең иҗатны, безнең тормышны хәл итә торган зур бөек көч ул халык. Фирдүс менә шул халык белән бер сулышта. Шуның өчен аны яраталар. Фирдүснеке ничек бар шулай? Ул әйтәсе килсә әйтә, елыйсы килсә утырада, елый сәхнәгә, көләсе килсә көлә, анык ничек бар шулай һәм халык аны туя. Фирдүс халыкны яратканга күрә, халык аны ярата. Иркәм килми хәбәр бирми, сандугашта сайрамый. Йөрәккә синнән башка башкаларны сайламый. Әйдә сандугаш, үпәсен үпеп, синнән ясын бирми яшерәм. Юбилей концертны башланып китте. Әлхәмдүлилләh шөкер. Аллаһка шөкер. Беренче чыгышларыңны син инде хәзер башкардың, халык сине алкышларына күмде. Үзең нинди хисләр кичерәсең? Әле шок хәлендәдерсең әйткәндә. Менә теге төштә кебек кенә. Матур итсен, монда миңа шок кирәк түгел, тамашачыга ошасын. Күпме вакыт китте шу концертыңа әзерләнү? 3 ай. 3 ай. Бүтән чакырган кунакларың да килдеме? Әлхәмдүлилләh шөкер. Әйбәт. Иҗат итүеңә былтыр 5 ел булды, шулай бит? 2017 елда. 2018 елда сиңа бүген 35 яшь тулды. Без сине котлыйбыз. Туган тел телеканалы Сер дип кенә тапшыруы. Бик зур рәхмәт Туган тел каналына хөрмәт итеп, озын юллар үтеп, шушы юбилейымны хөрмәт итеп килгәнегез өчен, Татарстан белән Башкортстан, алар туганнар, һәр вакытта шушы күпер ишелмәсен, ара һәр вакытта якын булсын. 5 ел элек син нинди идең? Һәм бүгенге көндә Фирдүс Тимаев нинди ул синең өчен? 5 ел элек тә шул кызу Фирдүс, хәзер дә шул кызу Фирдүс. 5 ел элек тә шул Гади, хәзер дә шул Гади. Ничә еллар үтсә дә Фирдүс булып калсын. Халык сөюе кәмемәс микән дип аны куркулар юкмы? Инде Аллаһ Тәгалә шуңа хәтлем зур дәрәҗә, зур исем биргәч, мин аны ничек кенә булса да сакларга тырышам. Ничек булса да калган инде тамашачыдан тора. Тамашачы үзе белә. Кайчан төшәргә, кайчан менгәргә, шатланырга кирәк. Чөнки нәтиҗә ясарлык эшләребез бик күп. Әлхәмдүлилләh шөкер. Үзеңне башка бер өлкәдә күз алдына китерәсеңме? Машиналарда ясыйм, автомобильдә да эшләдем мин. Ай киемнәрдә ремонтлыйдым мин, ремонт обувьда да эшләдем. Массажда да эшләдем. Шуңа күрә эшнең начары юк аның. Яратып эшләсәң, һәр вакытта яшәргә була рәхәтләнеп. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә әзеп син, чын ир егет инде. Чын ир егет чөнки үй салып кирдең. Бүгенге көндә улың үсә. Тугыз алмагач утырттым. Икенче балабыз суарга тора Алла теләсә. Менә апрельләрдә дип торабыз. Һәм менә Фирдүскә бүләк бирәләр дуслар. Әйдәгез әле карыйк нәрсә бирәләр икән? Менә Фирдүскә шушындай үзебезнең туган яклардан шалым чанасы. Фирдүс, Алла рәхмәт итсен. Булганың өчен узак еллардагы 35 ел иҗат итеп, 70 елдагы яшәргә ясын. Рәхмәт. Фирдүс утырып күрсәтмисеңме? Фирдүс Тимаев. Опа! Фирдүс Тимаев! Бүтән якын дусларыгызга шушы матур чананы бүләк итә. Сез аны махсус рәвештә ясап утырасызмы? Мин үзем тумышым белән Татарстанның Арча районында анда эш пушалым дигән авыл бар. Анда эш пушалым, югары пушалым, урта пушалым, түбән пушалым. Шушы югары пушалымда безнең элек-электә чана ясаучылар, осталары, безнең бабайларның бабайлары. Инде 2003 елда шушы эш пушалым ишегезәк дигән җыр туганнан соң, шушы җырның презентациясын үткәргә кирәк. Әмма шушыннан бирле Шалым чаналары жез фестиваль үткәрә башладым. Бездә җырлаучылар да күп. Менә шу Аллаһның рәхмәте белән инде ул кызганычка каршы дип әйтергә кирәк, башта ул битеп барадыр шушы чана ясау һөнәрчелеге. Менә шу җыры туганнан соң, шушы балалар чанасы ясый башлаганнан соң, яңадан тернәкләнеп китте. Аны Радиф Нигъмәтуллин дигән безнең күрше авыл югары шалым җегете ясый. Бик матур итеп, менә шу үземнең якыннарыма, туганнарыма һәм инде юбилейлар үткән җырчыларга шушы чаналарны бүләк итеп, һәм бүген көндә бик күп җырлардан сорыйлар. Тагы аларга да уңышлар теләсе килә. Кайчандыр 6 яшеннән сәхнә түренә чыккан, талант, үҗәтлеге белән иҗатында ачыныккан. Алтын барс, алтын йылдыз, яулады бер артлы. Халык мәхәббәтенең ул иң лаек лауреаты. Фирдүс абый, янып яшә, акла безнең өметне. Син бит безнең нурлы якның, иң моңлы,
иң жырлы, иң патриот егеті. Нұрлат қызы, Чулпан Садыкова. Bizden Nurlat'ta ayollar yok senin tozanlamak bakın. Çulpan, kaçandır benim de senin gibi motor balachagım var idi. Чулпан, хайырлы кечләр. Хайырлы кеш. Ничек сиңа менә Фирдус Темаевның пирамидада уздырылган юбилей концертында чыгыш ясау? Мин баштан бик курктым, аннары җиңел булып китте сөйләгәч. Бу шигырь ничек туды ул? Сөйләп китсәгез моның тарихын. Сез үзегез бит инде Фирдусның якташлары шулай бит? Нурлат районыннан Нурлатта концерт койганда без анарга сюрприз ясап, яздырып алып, шигырьне Чулпан өйрәнеп, сәхнәдән чыгып чәчәкләр биреп Чулпан шигырь сөйләде. Кем язды бу шигырьне? Бер апа, но ул әйтмәскә куша үзенең. Димәк, бу шигырьнең авторы сер булып кала шулаймы? Калай. Синең янындагына dünya yamatına can göreket falan babami Sit igelik yüzük altın aytgan sözük Sen var şaktan kaman balami Taşlap gidmen taşlap gidmen Göl yaş süner ki ben şişmemiz Sitsiz salgın kışlar Biz kanatsız kışlar Taşlap gidmenin Taşlap gidmen Фирдус Темаевның en iyisi Galiye Hanım. Әбит қойшандыр ол улын теле экраннан көрерге қияланған. Қойшандыр уланы пирамида сәхнәсінде жырлатырға тілеген. Һәм бүген ул улы белән ғырурланып утыра биредә. Мында кемнәр, мында яңаклар юкмы? Ой, мында шу кызлар партия әзерләнә бик каты. Гомер итәбез дигән җырны җилфердәтеп би җырларга исәп. Кызлар партия әйтегез әле, кемнең идеясы? Безнең оештыручыбыз Айгөл инде. Кызлар партияның хуҗасы шул. Оештыручы. Бу партияда һәрбер кыз, һәрберсе аерым шәхес. Алар һәрберсе атказанган артистлар, һәрберсенең үз юлы бар. Инде менә без шулай җыйнаулашып бер группа белән сәхнәдә беренче тапкыр бүген чыгыш ясыйбыз. Шуңа күрә без дулкынланабыз әлбәттә. Һәм әйтергә кирәк, коллективта эшләү җиңел әйбер түгел. Һәрберсен җыйнап, һәрберсен бер вакытта китереп репетициягә, шуңа күрә әлбәттә дулкынлану бар, ләкин без әзер. Ни өчен сез Фирдус өчен шушындый бүләк эшләргә булдык? Сез аны фанаткаларымыни? Бөтен артистларга да шундый бүләк эшләргә җыенабыз. Алларның бәйрәме, уртак бәйрәм безнең дә бәйрәм. Шуңа күрә әйтәбез. Сезнең инде менә Фирдусның бүгенге көндә шушындый мега популяр булуы күңелләрегездә бернинди көнчелек хисләре дә уятмый. Шулаймыни? Ой, юк, нинди көнчелек инде. Фирдус өчен без только сөйнәбез һәм баш иябез. Шуның хәтле трудоголик, шуның хәтле тырыш, шуның хәтле максатчан, шуның хәтле ул бит сәхнәгә чыга, ул бит показушный түгел менә русча әйтмешли. Ул бит настоящий, чын, ул бит үзенең 200% белән үзен бирә сәхнәдә. Шуңа күрә халык аны сизә. Ни өчен аның популярлыгы? Популярлыгы аның нәкъ шунда. Чөнки ул сәхнәдә ясалма булып чыкмый, ул үз булып чыга. Халык аны сизә. Яшьлек иленнән китсәк тә картаймыйбыз. Гомер итәбез, без яшьлектән китәбез. Яшьлек иленнән китсәк тә мәңге бердә картаймыйбыз. Минем Азат әле икенче җирдә чыгыш ясый, менә бик дулкынланып торам, кайчан килеп җитер микән дип әйдә дип инде. Бүген җомга көн булгач, димәк, сезнең бәйрәмнәрдә дә чыгышларда шулай бит. Ул шунда йөридер инде, берәр кайда җырлап йөриме, алып барамы? Җырлап йөри, менә бүген шулай җомга көн бөтен кеше куйган концертларын. Моннан соң әле тагын җиргә барасы бар. Фирдусны катламышы китергә мөмкин түгел. Фирдус Темаев, Алсу, синең өчен кем ул? Фирдус Темаев ул менә минем өчен татар эстрадасына күптән түгел генә ыргылып кергән ураган кебек. Анда бөтен нәрсә дә бар. Энергетика, матурлык, шибәрлек, харизма, җыр теле искиткеч. Тагын дейбезме? Потанцуем, нет?
kişiler, Rasim abi Firdevs'nin konsertine siz çağırı aldınız, müziği silep geldiniz mi? Mesela diler Tatar'da dizvanlı kız koş Tatar indiler mi? Alaydı beytesem tügül, elbette söyleşip. Sizin icatınıza kelgende Rasim abayım, sizin bile bütünlüğü kopma karşı stiller bitinde. Firdevs hem siz Firdevs'in icatına gümmen çıkarırsınız, anlaşa sikrip iyi bir Bunda bit stiller nişağıştırır gerek tügüldür. Bunda sahne bir. Nindi stilde siye tamaşaşı kabul eteyken, tamaşaşı bulsun. Ansa da, bısı da, türlü bulsun, köp türlü bulsun. Men anın şuna göre şatqına. Firdevs gibi men de şunda mena jitis bulsam, ya bulmasa jırlaganda biri alsam degen oylarınız bulganda bolsa. Senin jitisligim jita, Firdevs'e közüne, meni közüme şuna göre men tege Аңашым деген әйберем yok. Benim öz yolum, anın öz yolu. Firdevs'nin tilegen öteyim indi. Көптен түгел айтты, братан келсең ені ерлап бейіп тұрма, просто пародияң көрсет и все. Кімдер менің концертларда болғаны бар, білелер енді. Мен Салауат абайға бір іш ашып жіберген ем. Бәйрем ұйышмасы. 10 saat шалтырта. 10 saat. Ne dey? 10 saat дейм бітім. Там әлі. Ne dey? Теге оқытушылары, нeye? Кімі? Вәсіптәтілері. Bize beremdi, ne? Vallahi unutup da ballarla irtenge bereme niye? Bal utrnik. Ondan üretip koydum. Bitem Firdevs milletimizge bitem selamet ballar kirek. Kürü bile akırmam bitem. Hem iyi bir sözüm unutmam bitem. İsen misiniz? Ballar burga deyiş. Sen kagamıştı atılıp barıp kırıp mişerler barmım dadı kırmam etem. Ama anladı indi. Etem jırım terbiye uybilsin. Terbiye Rusça. Bir ballar jırım olsun. Ballar nersedir anlap kalırga, ürenip kalırga deyiş jırımlar deyip. Anladı bana şu etem. Disat Firdevs Demayev. Başa! Birgele! Ulga salakıl ağaçtan Желательно потаксыздан Әйтігі нәрсе ол, әр ауылда бар бейт ол Өзі саптары бола, қайсығы саны біле Нинди кешіріштер сіздер бүгінгі концерттан? Жарак шығып тәрге тұрайын, Bize biz bana şu şimdi onun yaşına kayıtıp bana şu saykıl nasıl gelip gide var. Işıklar yata tırgan kişini uyatıp evet. Tege şimdi salkın su salıp uyatıp dert kirtip yaşartıp jibere. Dege Siz bir tuğan opası Firdevs'in. İyi. Nindi ne olmana sizin için? Nindi opay? Bik eybet. Ol mine enegine tügel, ol benim dostum, apam, singelim. Ol bütün eybirde benim, bütün Dürüst mü Firdevs özüne de hem barlık tuğanlarına da öz yurtların buldurağa yardım etken kişi? Şükür mene yurt salıp berdi. Men irsiz, mene bütün turmuşumni ol alıp bara. Nurlat'ta özünüzün olu yurtығыз mı? Kara karşı turabız. Bik eybet turabız. Bizning kelinimiz bik yaxşı, şunun kadri rahmet alarga. Firdevs'ni 5 yıldan soң неше кетіп көз алдына кетіресіз? Isen bulsun. Biz birge tuğanlar jipleri üzülmesin. Firdevs'nin en iyisinin apası bolam. Nindi tilekler жеткіресіңіз келе бүгін Firdevs'ке? Firdevs'ке torga yaxşılıklarını tilayım. Torga yaxşılıklarını tilayım. Biz onun bilen bir gururlanabız. Şunday ağır turmuştan çıktı Firdevs. Atalar ölüp gitti irte. Гадигене түгел минем сүйген ярым, әйтерсеңле шешек бәйләме. Siz қойдан келдіңіз? Хайырлы кештер сізге? Хайырлы кеш Уфадан. Уфадан Қазанға келдіңіз. Фирдус Темаевның концертін қараған? Фирдус Темаевны шухатлы яратабыз. Стерлитамакка да бардык, Талбазыға да бардык, Уфада енді вообще йөрибез. Қазанға хатлы келіп жеттік. Ой, құрметті тамашашылар, міне бит нинди қонақлары, нинди фанатлары бар Фирдус Темаевның. Уфадан Қазанға махсус Фирдустың концертына келгенне рахмат дейін сізге шундай ижадны яратып яшәгәнегез өчен. Фирдус Темаевның туган көне белән котлыйбыз. Резида белән бәхетле гаилә итеп яшәсеннәр. Ижады уңышлар аңа. Бик зур бик нык итеп яратабыз аларны. Фирдусны бик яратабыз. Беген бу концертка инде бик теләп килдек. Фирдус ул татар халкының язык кашыгына дип әйтмәсем, мен әз булыр иде кебек. Аның иҗатын хөрмәт итәбез, яратабыз. Аңа зур уңышлар иҗатында бәхет, шатлык теләп калабыз. Бөтен Әлмәт шәһәреннән анарга кайнар сәлам. Фирдус, мы тебя любим!
koytam. Фирдүстің шул жырын куям. Бір дәрчетлерін тішлеп елап алам. Шундан соң енді миңа хәл кіріп кете. Һәм енді бір елап алганнан соң енді ул теге ничектер күңелле жырларга күчәсең. Картайм әле, әнкәй картайм әле. Сине бит безнең йөрәк җаласы. Үтте гомерләрди кайгырым әле безгә әле гөрләп яшисең. Җиде малай идек, җиде бергә йөрдек, авыл урамнарын таптадык, бергә уйнап үстек, утны суны кичтек, изге дуслык исен сакладык. Авыл урамнарын көмір шабуйлары saklay bulur әлі izlerini. Жиде малайды, жиде атlar gibi, karşılara birge gözlerine. Aytırıydı yaşlığına yollarına yağışı. Yaşlığı itteriz, biz yaşlıktan gideriz. Yaşlığından gitsek de jırlavını itteriz. Yaşlığı itteriz, biz yaşlıktan gideriz. Yaşlığından gitsek de jırlavını itteriz. Firdus, davay! Davay olga! Yana yürek yanarda bötereli. Dik şunu sevip göz kamış 31 jiteli. Yaşlığı itteriz, biz yaşlıktan gideriz. Yaşlığından gitsek de jırlavını itteriz. Hayırlı kişiler indi. Бигрәк өлгөрин десен, мана әле төшүп тә җитмәдем. Хәерле кешеләр менән. Hayırlı kişiler, biz sizin indi bик көттük. Шулай соңга гына сезнең чыгышыгыз. Сез бер кайда чыгышлар ясап килдегезме? Юк, чыгыш ясамадык. Без каты итеп әзерләнеп килдек, узак әзерләндек. Фирдүснең иҗат тормышы сезнең төркемнән башланып китте. Гомумән сез аны кайда күреп калдыгыз? Һәм ничек итеп үзегезне төркемгә алып барып итеп чакырдыгыз? Шуны туры сөйләп китсәгез. Бу мезгил булды Нурлатта. Брат. Менә шулай итеп дуслар, Нурлатта күреп калдык. Бер туй бара иде. Шул дусларыбызның туйларында уенда күрдек тә. Фирдус менә шулай истә калган. Шундый баяны бар иде. Баяны белән җырлап, шулай итеп күңелле итеп йөрде ул җигет. Безнең программага шундый бер егет кирәк иде. Мин аны чакырдым. Шалтыраттым, таптым инде. Номерын эзләп тауып шалтыраттым да, мәйтәм, Фирдус, син мәйтәм, шулай. Безнең театрда эшләргә ризамы, мәйтәм. Килә аласыңмы дигәч, ул килде Казанга, без сөйләштек тә, шулай итеп безнең белән эшләп китте. 2 ел дәвамында эшләдек. Бер әйберне өйрәнеп эшләсә, бик шын күңелдән җиткереп эшли инде, тырышып эшли. Беренче аның сәхнәгә чыгышы ул җырчы буларак түгел, ул алып баручы һәм сәхнәдә актер буларак үзен беренче тапкыр шулай сәхнәдә ачты. Котлыйбыз! Без сезне бик яратабыз. Без сезне просто любим. Сер итеп кенә нәрсә сөйлик микән бүген сезгә? Сер итеп кенә сөйләгез әле, менә мин Илдардан сорап киттем инде. Фирдус гомумән сезнең өчен инде кеше иде, сезнең төркемдә эшләгәндә. Бик кызу канлы бит инде ул. Юк, Фирдус бик кызыклы кеше ул. Аның белән бик күңелле, шуңа күрә без инде һәр вакыттагы любой ситуациядә жугалып калмый идек. Аллага шөкер, бергә шулай. Авырлыклар булса да, җиңеллекләр булса да, күңелле чаклар булса да бергә кичердек. Шуңа күрә Фирдус молодец, нәрсә әйтәсең? Ул сезнең төркемнән үз теләге белән чыгып киттеме? Әллә инде сез икенче алып баручы кирәк безгә дип узаттыгызмы?
по собственному желанию булдымы дейсеңме? Ну, ничектер бу без бит инде ел сайын программаларыбыз алышынып тора. Әлбәттә, Фирдус 2 ел эшләде, үзенең бөтен потенциалын күрсәтте. Бездә шуңа күрә 2 сезон инде ул шуннан да шактый зур вакыт. Һәм инде Фирдус да көч туплап, бездә инде яңалыкка омтылып, ничектер менә килешүгә бергә килеп, без инде шуннан да Фирдус үзе эшли башлады. Без инде дальше киттек. Тормыш иптәшеңнең беренче юбилей тантанасы Гүрли пирамида сәхнәсендә күп хатын-кызларны фанаты булган бит, аңа бит төрле хатлар киләдер, әйме, бәлки төрле звоноклар буладыр. Син ничек менә аны кабул итәсең? Мин аңлыйм инде Фирдуснең сәхнә кешесе булуын. Сәхнә кешесенә ул хасайбер, ул булырга тиештер дип уйлыйм. Мин аны ул тема белән бөтенләй дә үгетләмим дип әйтим инде. Шатланам, мин аңа менә әйтәм, фанатларың күп булсын дим, сине яратучы кешеләр күп булсын дим. Булай көнләше юк. Булай менә үзеңнең үз күзләрең белән укыган юкмы менә шундый хатлар, кызлар җибәргән? Була, без икәүләп укып утырабыз менә, без сезне бик яратабыз, сезне белән очрашасы иде дип менә төрлечә язалар. Минем менә сиңа кияүгә чыгасым килә, Фирдус, аерылыш, андый сүзләр булганы булмадымы соң? Андый хатлар да килгәне бар, төрле хатлар килгәне бар. Кемнән сорама, сезне әйе, Резида тыныч холыклы шуңалар шундый матур гаилә диләр, чөнки Фирдус үзе кызу канлы бит. Сез менә шулай, чынлап та үзегез шуны уйлаганыгыз бармы? Әгәр дә менә мин дә кызу канлы булсам, безнең гаилә кашан таркалган булыр инде дип. Кайбер вакыт килә шундый уйлар, әгәр мин дә аның кебек актив булсам, аның кебек кызу булсам, әлбәттә, уртак тел табу бик авыр булган булыр иде. Шул яктан әйе, без гел ыршышып, талашып, бәлки торган булыр идек, әгәр мин аның кебек актив кеше булган булсам. Шул тыныч булуым, бәлки безне менә гаилә иттереп тотадыр да. Мин сине барыбер яратам, нинди генә булсаң да. Йөрәгемнең ярасына кайчак тузлар салсаң да, мин сине барыбер яратам, ярату татлы газап, эзләмә читтән сөюләр. Бу җырны шундый үзем сорап, үзем теләп менә шундый текст булсын иде дип сорап яздырып алдым дигәч инде, бу җыр инде менә минем өчен генә яңгыраган кебек. Min seni baribir yaratам, nindi gene bulsan da, yüreğimnin yarasına koyacak kızlar salsan da. Min seni baribir yaratam, yaratu tatlı gazap, özleme şiddet süyüler, sindeti mini yara. Min sine baribir yarata, yaratu tatlı gazap, özleme şiddet süyüler, sindeti mini yara. Фирдусның һәр бер җырына дисәк тә аранжировка язучы егет шулай бит. Һәр бер җырны эшләмим, но әле берничә елны бергә эшлибез. Фирдустә синең иң хөрмәт иткән сыйфатлар нинди? Человек слова ул. Беренчедән сказал, сделал. Вот шул. Аның репертуарындагы иң яраткан җыр сезнең өчен. Вот без аны как раз уйнаган идек бүген. Мин сине барыбер яратам. Теге фортепианода живой. Мин сине барыбер яратам. Сәхнәгә чыгасың, все. Булды, сәхнәгә чыгарга кирәк. Концертның үзе оештыра, үзе концертны алып бара, үзе җырлый. Группа белән бөтен группаны менә шулай кулда учта тота, аның башында бик күп информация. Улыгыз менә Раян, без аны баяна күреп кенә калдык. Ул да Фирдусның иҗатын бик ярата, әйме. Ә менә сез үзегез Раянда Фирдусның халкының сыйфатларын күрәсезме, уртаклыкларын? Күрәм. Ул бөтенләй Фирдус кебек.
характер яклары. Демәк, ул да шундый батыр, Мин аңа әйтәм, матурым, син гастрольгә китәсең, менә икенче Фирдус әйтәм, синең кебек характерда әйтәм, минем өйдә калам. Мин аңлап та бетерәлмим, син киттеңме, әйтәм, кайттыңмы дип килешәбез әле кайбер вакытларда. Мин сине бер яратам, ярату татлы база, эзләмә шиттән сөюләр, синдән мине ярат. Залда кунаклар арасында Равилов Радик Әгләм улы. Шаллыдан һәм беләсезме, ул шушы баянны бүләк иткән кеше. Фирдүснең баяны баткан, беләсезме, суда баткан. Һәм менә Фирдүскә өр-яңа шәп баян бүләк иткән. Араттым әллә? Ардым мин. Китеп утырабыз, кайгырып утырабыз. Һәрбер чыгышны күңелемә алам, күңелем аша үткәрәм, шуңа күрә һәрбер чыгыш минем өчен бик мөһим. Күпме сиңа бүген сюрпризлар, бүләкләр әзерләгәннәр, әйме? Бик куанып кабул итәсең. Син гомумән шулай булыр дип көткәнеңме, Фирдус? Юк. Димәк, менә син ничек яратар, хөрмәтләр, синең коллегаларың да шулай бит? Бу чәчәкләрне ни эшләтергә хәзер? Чәчәктән тә башкалар, бәлешләр, чәкчәкләр. Әйе, шуннан да бүләкләр бик күп һәм нәрсә дип әйтим икән. Короче, минем Менә шакыралар инде аны хәзер сәхнәгә. Birleştirmeyi bizne baylık beylemi mallar, kaygı şadlıkla bölüşüp tartırılan canlar. Kutçu bekle birişmelik biz bitir adılar, kılıcıya kalkan bulabız kanın sayyadılar. Kuzlar bulabıldırmış da sana oğluna, dinle gidilir köşegine kuzlarlarıma. Şandı sıkıp kral sukmi üzger bitese, dostu bulup geçte bulup nek bizden tezle. Фирдус белән дуслармы, сәхнәдәш дуслар булып кына котларга килдегезме? Без сәхнәдәш дуслардан башладык, ахыр аннарсы гаилә дуслар булып киттек. Аның репертуарына сезгә иң ошаган җыр? Ялгыз хатын дигән җыр бик күңелгә керде. И гомер турында җыр. Гомер үтә, нигә үтә? Ла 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 ла. Дуслар, без һаманда пирамиданың сәхнә артын җентекләп өйрәнәбез. Монда гримеркалар бихисап күп. Якташыбыз безнең 26-нчы гримеркада дип әйттеләр. Шакыйгалы, кригәле хәлләрен белигәле һәм сез үз күзләрегез белән күрәчәксез, кем янына без керәбез икән. Үзенең чыгышына әзерләнә Радик, хәерле кичләр. Әллә арыттымы? Юк, мен әле YouTube'да отырам. YouTube сине тагын яңа эшләр башлар. Бу камералар белән яшәп йөрисең син. Блогер хәзер. Фирдус Тимаевның 35 яшы юбилеенда. Мин бик шатмын. Бүген оның концертында булырга һәм инде шәврәк сәхнәгә сыгып, оны котларга. Һәм сез бит инде 1 ел ярым элегрәк матур гына дуэт яздырган яхшылай бит Радик. Бу кемнең идеясе булды? Идея бит ничектер бергә утырганда шәп-шәп әйтә ятырак. Мен такой, давай, һәм инде шулай ертып китте, тема шун яздырдык һәм бу спонтанность. Киләчәктә тагын шулай дуэт яздырга теләгез бармы? Әлбәттә бар. Тирә-як сафлык, тирә-як паклык. Фирдус Тимаевның репертуарынан иң ошаган җыр ул нинди җыр? Гомер итәбез, итәбез. Тәндәгәрәк итәбез дә, Фирдускә итәбез. Элегрәк репертуар бер стильдә була, хәзер уның бик тә широкий формат. Төрле стильләр. Фирдус сиңа конкурент түгелме, Радик? Конкурент ул минем өчен брат. Ә менә Фирдусның кеше буларак нинди сыйфатлары сиңа аеруча ошый? Берсен охшай ул
Аның рус әйткәндә мужское слово. Мужик әйтте, эшләнә һәм инде бер кысында шул без катаңызга шундый нидер бар. Вот һөйләштек, аны киткәс кеше артыннан һөйләп калмай, шунысын күзгә килеп әйтте, күзгә килеп китте. Шунысын шул ягы бик әйбәт һәм иң мөһиме шул һәм булай дуст буларак бик әйбәт кеше һәм гаиләһе әйбәт кеше булмаһа, бит концертка ла бәлки килмәс идек. Радик, син ничек уйлыйсың? Фирдус Тимаев плюс Салават Фатхадинов нәрсә килеп чыга? Бомба. Бомбита. Yaşa Poli, yanıp Poli. Oturmuşta iyilikle özer soyun. Birge. Yaşa Poli, yanıp Poli. Oturmuşta iyilikle özer soyun. Oturmuşta iyilikle özer soyun. Фирдус Тимаев синең өчен бүгенге көндә кем ул? Ул бүгенге көндә алдынгы җырчыларның берсе. Ул русча әйткәндә задает стиль. Бәлки синең аңа әйтер теләкләреңне син Сандугач җырына кушып әйтерсең. Я булмаса рэп стилендә котлап кит әле. Фирдус Сандугач, телим сиңа, саулык, бәхет, шатлык, мәхәббәт телим сиңа. Фирдус Тимаевның юбилей концерты инде бетүгә таба бара, дусларым. Һәм ниһаять Казандагы үткән барлык кеше тамашаларының алыштыргысыз алып баручылары һәм шулай бүгенге концертның алып баручылары Айрат Ильясов һәм Гөлназ Сафарова. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Кәефләр әйбәт безнең. Әйе, без бер энергетик дулкында тирбәләбез дип әйтергә була. Фирдус үзе дә монда. Фирдус, ни өчен син Гөлназ белән Айратны сайладың алып баручылар итеп? Алар акчаны эстрадылар, шуңа күрә. Хайван, син әйткәнебез бик яхшы алып баручылар. Юк, инде сүздә юк. Бер генә сүз. Алар бренд. Шуның белән сүз бетте. Бренд. Аның кебек, Гөлназ кебек, Айрат кебек алып баручылар. Дуслар да, без Фирдус кебек яратабыз. Ул минем белый энергия килә алардан. Шуңа күрә белый. Һәм бүгенге туган көндә менә Айрат килгәндә минем инде 70% эшемне ул башкарды. Гөлназ бик матур сценарий төзеде. Менә күреп торасыз, мин уйлыйм, сезгә ошагандыр дип. Сезгә ошадымы? Ошады. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Акча түләгән әйтмим да. Мен шу. Рәхмәт. Сез күп кенә Фирдус катнашкан солянкаларында алып баручысы буларак, мин сезгә шундый сорау бирәскә, менә Фирдустан соң тамашачының энергетикасы алышынамы? Шуңа күрә без Фирдусны гадәттә ахырдан чыгарабыз, чөнки аннан соң инде чыгарыр кеше бик әз дип әйтәм. Әйе, ул залны уята, ул битне күреп торасызмы? Ул бүтән барлыгын чыгарып бирә тамашачыга. Бүтән энергиясын, бүтән җаны, тәне белән җырлый. Булай гына түгел, рәхәтләнеп җырлый. Һәм халык әлбәттә моны тоя, халыкка ихлас кешеләр эше бит. Шин күңелдән барсын барысы да. Шулай. Һәм Фирдустан соң ничаптан бер кешене куймыйбыз. Без Уникслар мәдәният сараенда концерт булганда, анда күп кенә кешенең машиналары эвакуатор алып китә. Фирдусны җырлатабыз да, алар шул энергия белән китәләр машиналарын чыгарга. Чөнки бүтән кешене чыгарсак, анда, шай гына баралар. Әйбәт әйттемме? Әйбәт әйттек. Alda biz aşası yıllar, yallısı yana yürler. Yürek eder, belek ekeş, istesin tuğan kimler. 18 yığırma tüğen, 35 yatağında. Görünmüyor jiberde, zırlap yaşayan yürge. Sağ olunuz. Hürmetli Туган тел телеканалының тамашачылары, үзегез күреп тордыгыз, бүген Казанда Пирамида ял итү комплексында Фирдус Тимаевның юбилей концерты шаулады, гөрләде. Һәрбер тамашачы рәхәтләнеп, дәртләнеп биделәр һәм үзләренә Фирдустан гына килә торган мега позитив энергияны тупладылар. Мин Сәритеп кенә тапшыруны алып баручысы Роза Хайруллина сезнең белән киләсе очрашуларыма тиклем сау булашам. Исән имин торыгыз, дусларым. Һәрвакыт сезнең күңелләрегездә шулай Фирдустагы кебек яшәү дәрте, халыкны ярату һәм инде әлбәттә иминлек булсын. Пока-пока.